Ике елга, ике халык, ике сәяхәтче. Һәрберебезнең үз юлы көтә, үз тарихы бар. Бүген сезнең белән Татарстан киңлекләре буйлап юлга чыгарбыз. Теләсә кайсы юлны да ак биттән башлау кулайрак. Без дә шулай итәрбез. Зур сәяхәтебезгә беренче адымнарыбызны ясарбыз. Үз гомеремдә мин төрле илләрдә, төрле континентларда дистә меңләгән километр узган кеше. Ауропаны аркылыга буйга гиздем. АКШны бер океаннан икенче океанга хәтлеңләдем. Тик һәрвакыт өемә, Татарстаныма кире әйләнеп кайтам. Чөнки минем күңелем, минем башлангычым биредә. Как сказал, Бер танылган классик өегезнең бусагасыннан диккать белән чыгыгыз дигән. Теге юл яки бу сукмакның кая алып китәсе билгесез. Юлыбыз бар, кая алып барыр, әлегә белмибез. Тик теләсә кайсы сәяхәт төп һәм мөһим ноктадан башланырга тиеш. Безнең очракта ул Казанның йөрәге, аның башлангычы. Привет! Леонид Абрамов Татарстанның туган якны өйрәнүче иң танылган белгече. Хәзер сезгә бу исемне горурлык хисе белән акларга һәм менә бу әйбер турында сөйләргә кирәк булачак. Безнең фаразларыбыз бик күп төрле. Нинди таш бу? Өлешчә Аллаһның хәйр-фатихасы дип атау дөрес булыр. Икенче төрле башлангыч нокта, ягъни 0-нче километр. Монда күрсәткечләр дә бар. Мисал өчен Римга, Мәскәүгә, Пекинга кадәр. Әйтергә кирәк, иң билгеле сәяхәтчелек урыннары. Казан да алар янына килеп кушылган. Күрсәткечләр бу ноктадан кая китеп булганын аңлата. Бу безнең җәяүлеләр өчен Бауман урамыбыз, безнең Арбатыбыз. Ул Арбаттан соң киләсе елга җәяүлеләр урамы статусын алган. Урам тулысынча сакланып кала алган. Искәрмә булып, менә бу бина гына тора. Ул 19-нчы елларда пайда булган. Матбугат йорты урамны тагын да тулыландыра, бизәгенә әверелә. Бездә бик танылган бина, конструктивизм стилендә төзелгән. Мондый ук бина Бакуда да бар. Ачык китап рәвешендә ул, менә карагыз, бу китапның төпсәсе. Моннан тагын чаң манарасы да күренә. Ул доминант бина, озынлыгы 67 метр. Инкыйлабка кадәр Казанның иң бөек ноктасы булган. Аның сакланып калуы да мөгъҗиза. 30-нчы елларда шартлатып юк итәргә теләгәннәр. Хәзер ул казанлыларның карашын иркәли. Рус стилендә эшләнсә дә, Казанны танырга ярдәм итүче готика стиль элементлары да укыла. Анда дәүләт банкы да бар. Эчендә Россиянең барлык алтын запасы сакланган. Беренче Бөтендөнья сугышы вакытында бирдә 650 миллион сумлык алтын була. Бу алтыннарны 18-нче елда Казанны ялап алганнан соң акчыклар алып китә. Шунда ук татар ашлары йорты да бар. Татар халык ашсыларын популярлаштыру нәкъ менә шуннан башлана. Бирдә Әхмәтҗанов дигән пешекче 60-нчы елларда үз эшчәнлеген алып бара. Шунда ук рестораны да эшли. Һәм барыбызга да билгеле булган данлыклы Бөҗра. Бауман урамы шуның белән тәмамлана. Сәүдә үзәге түгел, Тукай мәйданы шулай аталып йөртелә. Зур түгел, кайчандыр Ром рәвешендә булган. Аны Казанның кендеге дип тә йөртәләр, чөнки еш кына күрешү урыны буларак сайланыла. Теге якка китсәгез, искиткеч Качалов Рус драма театрын күрерсез. Ул иң өлкән театрларыбызның берсе. Екатерин Каретцаның копиясе, оригинал нөксәсе Милли музейда саклана. Ул да моннан ерак түгел. Бауман урамы Казанның витринасы. Монда һаман уен-көлке, кичләрен үзешчән артистлар чыгыш ясый. Бауман казанлыларны гел сөендереп тора. Бирегә бик рәхәтләнеп киләләр. Әнә теге якта кендеге икән, Кремльле баш дип атасак, бу урынны кояш чыга торган урын дисәк тә буладыр. Юлыбызның сул кул ягы белән дәвам итәрбез ахры. Язулар буенча фикер йөртсәк, Төньяк полюска китәбез булып чыга. Бүгенге көнгә искиткеч планнар. Барып җитәрбез микән? Димәк, хәзер кая барабыз соң? Казанның җәүһәре булып саналган Петр һәм Павел чиркәвенә барырга тәкъдим итәм. Гыйбадәтханә озакламый юбилейын билгеләп үтәчәк. Аңа 300 ел тула. Ул монда күршедә генә, ерак түгел. Барабызмы? Барабыз. Казан урамнары буйлап һава сулап озак йөрергә була. Тик бу иркенләп йөргән чиракта. Ә инде А ноктасыннан Б ноктасына барырга чыксагыз, артык озак вакытны алмас. Шәһәр үзәге бик уңайлы урнашкан. Ул берничә километрга сузыла. Петропавловский собор. Петр һәм Павел чиркәвен танып та беләләр, гәрчә аерым йортны хәтерләтсә дә. Барокконың берничә төре бар. Мәскәү, Нарышкин, Строгановныкы. Әлеге чиркәү барокко стилендәге иң матур биналар унлыгына керә. Барлык архитектура белгечләре дә безнең Петр һәм Павел чиркәве турында беләләр. Казан җәүһәре дип юкка гына атамадым. Төзелгән чорда иң бик провинциаль гыйбадәтханә саналган. Чиркәүнең алтар дип аталган өлеше сакланып калган диләр. Бу дөресме? 18-нче гасырларда сакланып калганнары сирәк бит. Дөрес, күреп торасыз, экстерьеры да искиткеч, аңардан тыш көнчыгыш мотивлары да бар дип санала.
Гыйбадатхананың өскө өлешендәге алтар чыннан да сакланган. Тагын кабатланмас иконостас гыйбадатхананың алтар һәм урта өлешен тоташтыручы бүлем дә бар әле. Шулай ук барокко стилендә 18 гасырдан калган. Ни гаҗәп, ул шундый әйбәт сакланган искиткеч иконостас. Бөтен Россияны алсаң да алар бик аз. Кабатланмаслыгы да аның озын гомерле булуына барып тоташа. Ширкәүгә 3 гасыр, әлбәттә, реставрация узган, тиздән бәйрәмен дә билгеләп үтәчәк. Янгыннар да күп булган югыйсә, ничек сакланып калган дигән. 19 гасырда гына да бик зур 2 янгын булуы билгеле, эше дә дөрләп янган. Реставрациясе дә шул 19, аннары 20 гасырда узган. Реставрацияга килгәндә, ширкәүнең тышкы кыйффәте дә үзенчәлекле, төсләре дә бик заманча сайланылган. Ул электә шундый булганмы, әллә инде заманча карашлы архитектор эшеме бу? 19 гасырдан калган гравюралар бар, реставрацияларга таянып ясалган. Шуңа ширкәүнең хәзерге тышкы кыйффәте дә оригиналы белән тәңгәл килә дисәк ялгышмабыз. Чыннан да төсләре бик ачык һәм матур. Я запечатлю. Казан шәһәренә кагылышлы бер риваятны тыңласаң, моннан берничә гасыр элек Петр һәм Павел ширкәвендә хезмәт куйган шаң сугышы бакыйлыкка күчә. Тик яраткан эше белән саубуллашырга теләми. Хәзергәчә караңгы төннәрдә аның өрәге суккан кыңгырау авазын ишетергә була имеш. Шаң сугышы айрыша да ширкәү бәйрәмнәре вакытында активлаша ди. У нас очень много легенд, кстати, город. Шәһәребез легендар, әллә шуңамы риваятләр дә бихисап. Мин моны һәр вакытта сызыклыйм. Шәһәр турында сөйли башласам, нигә ул булыр-булмас вакыйгаларны да сөйлисең диләр. Бу тирәләрдә күпме кан кыйлган, күпме яулар узган. Димәк, күпме тарихи материаллар юк ителгән дигән сүз. Әлбәттә, төгәл мәгълүмат булмагач, риваятләр өстенлек итә. Тарихта бушлык кала алмый, барысында халык авызы җатты тутыра. Мисал өчен, Сөембикә манарасы турындагы риваятны да тарихчылар дөреслеккә туры килми диләр. Тик халык аны белә, ялешкән гадәт буенча сөйләнелә дә. Казан кәсәсе турында да риваятлар бар. Миңа калса, мондый хикәятләрнең булуы әйбәттә. Сез сөйләп узган шаң сугышы риваяты да бик кызыклы. Бер генә сорау, ни эшләп төндә йокламый микән ул? Мы с вами идем по паперти. Без синең белән ширкәү булдыры буйлап атлыйбыз. Әнә теге якка карасак, югары сантауларына мәхәббәт күренеш ачыла. Нәкъ менә шунда Идел 90 градуслы борылыш ясый. Шушы булдырдан шәһәрнең иң матур күренешләрен күзәтергә була. Димәк, ширкәүне төзегәндә үк мәхәббәт күренешне күзәтергә мөмкинлек булсын дип шулай эшләнгән. Әйе, хәзер әле күп катлы йортларның түбәләре күренешне кыскарта. Илгәре алар булмаган бит. Казанда 1-2 катлы өйләр генә төзелгән. Әле кисә бөек ширкәүдән Казанда гына түгел, бөтен Иделне дә күзәтеп булган. Махсус уйланылган эш бу билгеле. Хәзер инде Иделне тулысынча күрү түгел, өлешчә шәйләнеп китсә дә канәгать булырсың. Элек уч төбендә кебек күренгән. Надо сказать, что русло. Әйтергә кирәк, элек елганың юлы да башкачарак юнәлештә булган бит. Цирк урынында мәсәлән, Идел елгасының култыгы урнашуы, булакка кушылу урыны буларак та билгеле. Часто, конечно. Хәзер инде Идел киңәйде, куйбышы сусаклагышы ярдәме белән 50нче елларда 10 метрга күтәрелде. Бөтен болыннар су астында калды. Апрельдә язгы ташлар вакытында бик җәелеп, берәр айдан кире үз ярларына кайта торган була. Тик ул чиракта да Идел 3 тапкырга таррак аккан әле. Ул чакта Маркиз утравы да зурак мәйдан белән көн күргән. Хәзер инде елга бик киң. Гадәттә, барлык шәһәрләр дә Иделнең уң ягында, Казан гына сул ярында урнашкан. Бәлки шуңа да елга шәһәр эченнән бик күренми. Башкалар өстән елгага карап соклана алса, без исә астарак урнашкач Идел белән күрешә алмыйбыз. А мы находимся снизу, вот так вот смотрим. Казанны уратып алган матурлыкларны әле соңрак урап әйләнербез. Әлегә исә шәһәр үзәгендә дә адым саен очрап торучы җәүһәрләрне барлый торыйк. Александровский Хәзер сез күргән Александров пассажы тулы бер кварталны биләп тора. Бинасы искиткеч зауыклы. Сәгате дөрес йөрим ул? Дөрес. Кайчандыр патша гали җәнапләре өчен җырлаган алар. Ул сәгать янына ничек менеп йөргәннәр? Моның өчен махсус механизмы да бар. Алар кайчандыр Казанның иң яхшы сәгатьләре саналган. Аларның әле кыңгыраулары да булган, ни кызганыч сакланып калмаганнар. Патшаны шул кыңгыраулар шыңы белән соңгы юлга озатканнар. сильный, державы, царствуй на славу. Александров исеме юкка гына бирелмәгән, хуҗасы истәлегенә шулай аталган. Сергей Евсеевич танылган шәһәр башлыгы була. 19 гасырлар уртасында аны шәй патшасы дип тә йөртәләр, чөнки Кытайдан зур күләмдә шәй кайтарту белән шөгыльләнгән. Бу пассажны аның улы Александр Сергеевич төзетә. Тора-бара бина аның сеңлесе Ольга Александровна кулына күчә. Ул исә губернаторда кияүдә булса да, 2 фамилиясен дә йөрткән. Пассаж керем кертүче йорт саналган. Совет чорында иң популярлар рәтендә йөри. Ялгышмасам, биредә пионер кинотеатры эшләгән. Күпләр шуны күрер өчен килгән.
Внизу Аскы катта студентлар арасында айрыша да популяр кафе гөрли. Аңлавыгызча, пассаж озак вакыт кулланышта була. Кызганыч, әнә теге өлеше җимерелә. Карст аркасында дип аңлаталар. Типография шунда эшләгән. Җимерелгәннән соң пассажын нишләтергә дә белми аптырыйлар, сүтәргә дә уйлыйлар. Бәхеткә, ахырда бу фикердән баш тарталар. Хәзер бина бернинди функциядә башкармый, тышкы ягын төткәннәр, ләкин эчендә эш күп әле. Аңа нинди дә булса функция бирү планда бармы соң? Бик зур бина, арендага бирү өлкәсендә перспективалары да югарыдыр. Минаның эшләгән чорында хәтерлим әле, ул чыннан да бик матур иде. Эшкә кергәч, гүя ике йорт арасында пыяла гөмбәз утыртканнар. вот в этом-то была и фишка. Как раз. Бинаның төп үзенчәлеге шунда. Франциядә барлыкка килгән пассажлар да пыялы түбәле булганнар. Мәскәүдәге гум шикелле. Ул әзрәк кечерәк әлбәттә, тик гум да пассаж таныла. Катлар буйлап менгәндә пыяла түбәдән яктылык бөркелгән. Раз, два, и все это освещается. Әле генә пассаждагы сәгатьләрнең төгәллегенә сокланган идек. Хәзер инде булары да чаң сукты. Сәгатьләргә кагылышлы бер хикәят искә төште. Шын барлыктырмы ул, уйдырмамы, белмим. Имеш, элек уклар түгел, циферблат уклар тирәле әйләнгән. Дөресме бу? Да нет. Юк, бу уйдырма. Спас манарасы 17нче гасырда барлыкка килә, соңрак яңартып корыла. Эчендә хәрби ширкә урнаша. Спас манарасы Мәскәү Кремлендә Италия стилендә хәтерләтә. Билгеле булганча, Мәскәү Кремлен италияләр төзегән булса, безнең кирмәнне үзебезнең осталар салган. Данлыклы Псков осталары, Барма һәм Постник Кызыл мәйдандагы Василий Блаженный чиркәвендә төзүчеләр. Бездә дә эш башлый, тик ярты гасырдан соң гына тамамлана. Борис Годунов идарәсе чорында гына төзелеп бетә. Кирмән алар салган иң матур биналарның берсе. Түбән Новгород, Сибирдәге Тобольскта да төзегәннәр, тик алары бик кечкенә. Безнең Кирмән исә шәһәрнең бизәге дә, горурлыгы да. Спас манарасы Кирмәнгә кушылып китә. Әйләнә тирәсендәге мәйдан төрле вакытларда төрлечә йөртелгән. Иван, Александров мәйданы хәзер 1 май мәйданы буларак яңгырый. Хәзер Муса Җәлил һәйкәле торган урында элек Александр II һәйкәле дан тоткан. Бик матур һәйкәл, кызганыч, инкыйлаптан соң юк ителә. Спас манарасына әле чиркәүдә өстәп салынган бит. Әйе, аны Павел Васильевич төзетә. Кечерәк кенә часовница да була әле, анысын да сүтәләр. Менә бу мәйдан турында сөйләшсәк, ул гасырлар дәвамында Казанның төп сәүдә ноктасы буларак билгеле. Казан ханлыгы чорында биредә Кәрван сарай да урнаша. Спас манарасы каршында күпер, астында чокыр да булган әле. Аны 18нче гасыр ахырында гына күмәләр. Сәүдә, аның мәйданнары турында күп сөйләштек. Димәк, кемдер сәүдә процессы белән идарә итәргә тиеш булган. Хәзер исә нәкъ безнең артыбызда Казан шәһәре мэриясе тора. Бу бинада кайчандыр идарәчеләрнеке булганмы? Яки тарихы бөтенләй башкамы? Изначально здание принадлежало роду... Башта бина еврейновлар нәселенеке санала. Әйтергә кирәк, 18нче гасырның шактый абруйлы нәселе ул. Алар аткүпчек вазифасын башкарганнар. Сибирдә Бестужевлар белән бергә иң бай гаиләләрнең берсе саналалар. Аракы сатып сәүдә иткәннәр. В начале 19 19нчы гасырда белгелеккә төшәләр һәм бу йортны безнең магистратка саталар. Һәм инде менә 200 ел дәвамында бина хакимият җитәкчеләренә шул исәптән мэрияга да хезмәт итә. Әзрәк астарак 18нчы гасырдагы магистрат бинасы да бар әле. Гербы да бар, Казан шәһәренең төп административ бинасы димәк. по соседству Күршедә генә кайчандыр төп сәүдә үзәге булган кунак йорт урнашкан. Аңа да 200 елдан артык. Ул 18нче гасырның ахырында төзелгән. Пугачевлар ут төрткәннән соң 17нче гасырдагы иске кунак йорты янып юкка чыга. 20 ел дәвамында Казан сәүдә йортыннан башка яши. Зур сәүдә нокталары кайнаган шәһәрнең мондый бинага ихтыяҗы зур була. Шуннан шәһәр халкы мөрәҗәгать белән чыга. Нәтиҗәдә яңа галәмәт зур мәйданлы сәүдә йорты төзелә. Ул Санкт-Петербургтагы сәүдә йортыннан да калышмый. Аның бер өлеше зыян күрә, обкомның 5 катлы бинасы төзелә, тик шулай да күп өлеше сакланып калган. 19нчы гасырның ахырыннан биредә шәһәр музее, хәзер милли дип аталучы музей эшли. Безне тоткарлаучылар юк, димәк, рәхәтләнеп Кирмән территориясе буйлап иреп чыксак та була. Киттек. Кирмән мәйданнарына аяк баскан һәркем беренче чиратта Сөембикә манарасына таба юнәлә икән. Әлеге манара турында нинди генә риваятлар сөйләнми дә, нинди генә җырлар җырланмый. Уш булуы белән дә игътибарны үзенә җәлеп итә. Фольклорга мөрәҗәгать итсәң, имеш, Сөембикә манарасы теләкләрне чынга ашырга сәләтле. Шуннан да Казанның тагын бер символы булып 7 каттан торган кызыл кирпечле Сөембикә манарасы тора. Риваят буенча, манарада нибары 7 көн эчендә төзегәннәр. Көннәрдән бер көнне Иван Васильевич яшь шибәр кызга Сөембикә янына ярешергә килә. Мәскәү патшабикәсе булырга тәкъдим итә.
Тик ханбикә катгый баш тарта. Шуннан соң ул гаскәре белән килеп шәһәрне яулап ала. Инде Сөембикәнең башка чарасы юк, кияүгә чыгарга ризалаша. Тик бер шарт куя. 7 көн эчендә Казандагы иң югары манараны төзергә куша. Шуннан да манараның катлары да 7. Нәтиҗәдә 7 көн эчендә төзеп тә бетерәләр. Туй мәҗлесе башлана. Мәҗлес гөрләгән арада Сөембикә манараның иң югары катына менә, соңгы тапкыр яраткан шәһәренә күз сала да таш булып аска оча. Һәм һәлак була. Менә шундый трагик риваять. Тик шымбарлык белән аның бер бәйләнеше дә юк. Сөембикә манарасы теләкләрне чынга ашырмаса да, янына килеп карарга мөмкин. Һәм истәлеккә фото төшерергә дә була. Тик берәр кисәген кайзлап алырга кирәкмәс. Киләсе буыннарга да калдырыйк. Для наших будущих поколений. Итак, мы сейчас находимся Димәк, без хәзер Кирмән эчендә, Казанның йөрәгендә. Бер Кирмәндә ширкәү дә, мәчет тә булган очраклар күпме? Единственное, наверное, место подобного рода. Бердән бер урындыр, бердән бер очрактыр бу. Чын-чынлап көнчыгыш һәм көнбатыш кушылуы бу. Чынлыкта да бу ике төшенчә менталь нәрсәләр. Алар һавада, алар йөрәктә, безнең канда. Географиягә кагылышлары юк. Казанда алар кисешә. Ислам, православие, көнчыгыш, көнбатыш безгә барысы да кадерле. Бер-беребез арасына чикләр куймыйбыз. Киресенчә, бер-беребез куенына сыйнабыз. Я, наверное, раскрою сейчас нашим зрителям такую. Мин хәзер тамашачыларыбызга кечкенә генә бер сырны шишәрмен мөгаен. 2 кеше, 2 юнәлеш һәм 2 бар нәрсәне өйрәнү, күрү, тою теләге. Беребез Кама, икенчебез Идел елгасы буйлап юнәлергә тиеш. Син кая барырга теләгәнеңне хәл иттеңме әле? Шәхсән мин үзем һаман уйда. Я вот еще не очень определилась. 100%. Я поеду. 100% хәл иттем. Мин борынгы шәһәрләр буйлап леккәгә булгар җирләре, Казан ханлыгы биләмәләрен туфракларында казынып өйрәнәсем килә. Бер сүз белән әйткәндә, мәдәниятебез тамырларын, милли мирасыбыз нигезен, төньяк, көньяк парадигмасын аңларга телим. Дөресен генә әйткәндә, Гришның карарына мин дә бик шат. Күңелем баштан ук Иделгә яткан иде. Иделнең уң як яры данлыклы югары Слан таулары менә моннан да күренә. Мин анда ни көтә? Беренчедән, биредә Идел 90 градуслы борылыш ясый. Әнә тегендә Соколка тауы, аннан Казан уч төбендә кебек. Аның ничек урнашуы, Иделне һәр яклап кочаклавы, чын мәгънәсенә Казанга охшап калуы да күренә. Соколкадан Казанның Азияны кебек ерак районнарында карап була. Казан Иделнең сул як ярында урнашканга, аны юньләп күрә дә алмыйбыз. Ә инде каршы яктан сезне бик мәхәббәт күренеш көтә. Ә уң як ярга килгәндә кайчандыр ул алма бакчалары белән тулган. 19-нчы гасыр башында князь Сергей Сергеевич Гагарин аркасында бар уң як яр шау чәчәккә күмелгән. Шия, алма бакчалары. Антоновка сорты да шуның белән бәйлеме? Юк, бәйләнеше юк. Антоновка алманың иң популяр сортыдыр. Казанның йөзләгән трактирында тузлы кыяр һәм тузлы алма иң популяр кабымлык булган. Трактир ишеге төбендә кисмәк торган, һәр килгән кеше үзенә алма электра кергән. Элек бит ул бердән бер җимеш булган. Хәзер ярарлар банан, мандариннар һәм тагын әллә никадәр җиләк җимеш бар. Элек бер алма, шуның белән шул. Россиянең иң данлыклы алма бакчалары уң як ярда, ләкин ни кызганыч, булар инде бар да тарихта гына калды. Тагын уң як яр Акшары белән дә данлыклы. Элек бу урыннар борынгы диңгезнең төбе булган. Ә без исә әлеге диңгезнең үзәгендә яшибез. Кайчандыр төп булган нәрсә өскә калкып чыккан. Шунда ук Печище, аның Акшарында Кирмән төзелгән. Сүз дә юк. Искиткеч матур урыннар. Гүзәл Иделнең ярлары белән ләззәтләнеп йөрерсез әле. Данлыклы Юрьев мәгарәләре, Кама тамагындагы виноград бакчалары, балыклы Тәтеш ягы. Һәм әлбәттә, Зөя утрау шәһәрчеге. Христиан диненең иң борынгы һәйкәлләре шунда урнашкан. Идел 3500 километрга сузыла. Европаның иң озын елгасы ул. Менә аның ярлары буйлап ширкәүләр төзелгән. Кама буенча сәяхәт итәргә җыенган Григорийга килгәндә, шулай ук кызыклы сәяхәт көтә. Кама борынгы Удмурт тамасы. Әлеге елга Иделдән аермалы буларак караңгырак, элек тә урманнар белән тулып утырган. Шулай ук искиткеч матур урыннары бар. Мисал өчен, борынгы Алабуга, фин угырларының кахинәре җыела торган урын Шайтан шәһәрчеге дә бар. Шулай ук борынгы кичү ныгытмасы сакланып калган. Ул төзелеп тә бетмәгән, ләкин сакланып калышлар арасында да бердән-бер. Пугачевлар белән сугышта шунда узган. Барып күрегез. Һәм Алексеевский янда биләр, элеккеге башкалабыз. Ул бик зур шәһәр булган. Аның мәйданы бүгенге теләсә кайсы Европа шәһәреннән дә зуррак. Бүгенгә эзләп табылган казылмалар үле шәһәрнең бик кечкенә өлеше генә.
1236 елда монголлар тарафынан яулап алынган Болгарның башкаласы яңадан торгызылмаган. Ул әлегә Болгар кебек туристик урын түгел, тик барып күрергә кирәк. Шунда ук Европада иң зур венгер каберлеге дә табылган. Әле күптән түгел генә моннан нибары 40 ел элек Зур Тигәнәле авылында ул. Искитмәле урын. Безнең җирләребез бик борынгы, иң кабатланмас урыннар дияр идем. Әмма кан бик күп кыйлган, шуңа да чыганаклар аз. Ярый әле әзрәк археологлар ярдәм итә. Мәдәниятләр дә катнаш, тик уникальлеге дә шунда. Без моны сакларга, кадерен белергә тиешбез. Сезгә хәерле юллар теләп калам. Бер кышак хис кичереш белән әйләнеп кайтыгыз. Алга таба карагыз. Без Татарстанның иң әкияти, риваятлар һәм һәр пишмагына тарих сеңгән урынына, Иделдәге бердән-бер Зөя утрау шәһәрчегенә юнәләбез. Биредә хәтта риваятлар да жанлана. Без исә җылы бер монастырьда кунак булырбыз. Ул Идел киңлекләрен кырыс карашы белән күзәтеп тора. Ну, блин, Бекмамбетов. Мы являемся примером для всего остального мира. Сколько пафоса для первого выпуска программы. Понимание, любви, Да. взаимного творчества, уважения. Мы сейчас должны, обнявшись, уйти в закат. Ну вот, кстати, по Я вас поводу... забираю.